Хәерле көн, хөрмәтле укучылар, әлеге видео язмаларны караучылар. Без инде шушының белән ахыргы дәресебезгә дәген аяк басабыз дип әйтәсем килә. Гомумән алганда без шушы 10 дәрес эчендә, бүгенгесе белән инде 10 дәрес дип әйтәсем килә, нәрсәләр үттек, нәрсәләр өйрәндек. Бүген инде шушыны йомгаклап үтербез. Индирәк музыка уйнаралары булды, нәрсәләр өйрәндек, ничек уйныйсын, яңгырашлары турында аерым бер әңгәмә корырбыз сезнең белән. Әйтеп үткәнчә, безнең халкыбызның мәдәнияте бик бай. Әле ул байрак тагын булган билгеле бер дәврдә, билгеле бер гасырларда шушы байлыкны кире кайтару, шул булган күләмдә кире кайтару әлбәттә булдырып булмас дип уйлыйм. Мөһим булса да, шушы булган дәрәҗәсендә аны кайтару мөмкин дип санамыйм. Әмма дә ләкин шул булган мәдәниятның, шушы бер сәнгатьнең билгеле бер өлешен генә, 10-нан бер 100-дән бер өлешен генә дә без эзләп табып, кайтарып, аны өйрәнә алсак, бу безнең өчен бик зур ачыш. Өйрәнеп кенә түгел, әле аны үстереп, кире кайтару өстендә эшләсәк, без үзебезнең мәдәниятебезгә, үзебезнең халкыбызга зур хезмәт куябыз дип әйтәсем килә. Бу гомумән музыкантлар гына түгел, моның өчен сез дә генә үз өлешегезне кертә аласыз, шушы уен коралларында кызыксынып, шушы уен кораллары хакында өйрәнеп, уйнау үзенчәлекләрен өйрәнеп, үзегез өйрәнеп, балаларыгызга өйрәтеп, без шушы югалган, кайсы бер уен кораллары югалмаган әлбәттә, шушы мәдәниятне үстерү, өйрәнү, шушы дәвр мәдәниятен үстерүгә үз өлешебезне кертә алабыз. Гомумән әйткәндә, без нинди уен кораллары өйрәндек? Иң төп бүлемнәр, группалар дип әйтәсем килә, безгә әлбәттә исәптә тотырга кирәк. Ул да булса өрмәле музыка уен кораллары, тынлы музыка уен кораллары, духовые музыкаль инструменты. Икенчесе кыллы музыка уен кораллары дип әйтсәк, диме? Өченчесе инде, кыллы дигәндә без әлбәттә кыллы чиртмәле һәм кыллы җыялы, ягъни смычковый дип бергә кушып әйтәбез. Һәм өченчесе инде безнең бәрмә музыка уен кораллары. Иң төп бүлемнәр менә өчәү дип алсак, безнең өрмәле, кыллы, бәрмәле. Шушылар эченә дәген без күп кенә музыка уен коралларын кертә алабыз. Һәм без аларның күбесен өйрәнеп дәген үттек. Өрмәле музыка уен кораллары дигәндә безнең иң беренче дәресләребез шуңа багышланган иде. Ул да булса безнең мәдәниятта курай дигән музыка уен коралы турында сөйләп үттек. Курайның безнең өйрәнеп үткәнчә көпшә курай бар, ягъни сыбызгысыз курай дип әйтәбез. Көпшәнең һәм сыбызгылы курай, ягъни бер башына сыбызгы урнаштырылган курай. Без аны өйрәнеп үттек, төрледән-төрле материаллардан ясалганын. Беренчесе инде әлбәттә курай, кура үсемлек исеме, кура дигән үсемлектән ясалган булса, алга таба инде безнең агач шпоннан, ягъни агач пластинадан һәм алга таба тимердән, шул исәптән бүтән агачны чыкып, эшлеген алып ясаган музыка уен кораллары курай дип атала. Шунда исәптә тотырга кирәк, безнең уен коралларын кисәтеп үтәм, дәресләрдә дә алдан да әйтеп үттем, искәртеп үттем. Уен коралларын милләткә бүлүне мин дөрес санамыйм. Гомумән, бәлки бу минем субъектив фикердер, объектив, бүтән кеше өчен дә җавап бирә алмыйм әлбәттә, әмма дә ләкин шул ук уен кораллары безнең тугандаш халыкларда да булган. Шуңа күрә менә бу безнең генә курай дип, безнең халыкта гына булган уен коралы дип әйтүне мин дөрес санамыйм. Шушындай уен кораллары тугандаш халыкларда, үзбәкләрдә, казакларда, Азәрбайҗан, төрек, башкортларда бөтенесендә бар, исемнәре белән генә үзгә. Әлбәттә, ул кайсы бер җирлектә киң таралган, ягъни кулланыштан төшеп калмаган, шуның нәтиҗәсендә генә нигезләнеп, аны билгеле бер милләт музыка уен коралы дип санамыйк. Мин сезгә әйтү дә түгел, кушу да түгел, әмма ләкин алай санамасак, безгә халыклар арасындагы дуслыкны да ул алга таба үстерергә ярдәм итер, бүленеш булмасын өчен. Курайлар буенча шулай булды безнең өрмәле музыка уен кораллары рәтенә, ягъни духовой музыкаль инструменты рәтенә янәдән бер музыка уен коралын керттек без. Ул да булса нәрсә? Әлбәттә, ул саз, сыбызгы. Аның дагы вариантлары күп. Ул дагы бүтән халыкларда, ягъни тугандаш халыклар дип әйтәсем килә инде, булган музыка уен коралы, материалы, формасы белән генә һәм исеме белән генә әз генә аерылырга мөмкин.
Саз сыбызгын да өйрәнеп беттек. Ул да булды безнең курайлар сыман бер башында сыбызгылы һәм сыбызгысыз. Саз сыбызгы дигән чакта инде без саздан, ягъни кызыл балчыктан ясалган музыка коралын күз алдына китердек. Курай исә безнең җирлектә курай дип аталган булса, башка җирлектә ул сыбызгы, ней, най, кавал һәм башка бик күп исемнәргә ия музыка коралы. Менә шуның белән безнең курсыбызда инде, дәресләребездә үрмәле музыка кораллары өлеше бетте. Киләсе музыка кораллары ул да булса кыллы музыка кораллары. Нинди уен коралларын өйрәндек һәм нәрсәсе белән алар аерылды. Безнең мәдәниятебездә кыллы музыка кораллары дигәндә без керттек, дәресләрдә аерып үттек. Ул да булса саз, думбра, ятаган һәм кыл-кубыз. Алар саз белән думбра берсе-берсенә якын булган чакта, ягъни кыллы, җәясез инде. Бармак белән чиртеп уйный торган рәтенә керсә, ятаган да шундыйлар рәтенә керә, әмма дә ләкин үзенең формасы белән, уйнау ысулы белән, куелышы белән нык аерыла. Саз һәм думбрага без бармак белән тиеп уйнасак, ягъни иртеп, саз очрагында инде безнең медиаторда кулланырга мөмкин. Чиртеп уйнасак, ятаган чагында без чиртеп һәм инде кылны тартып уйныйбыз. Ятаганны күз алдына китердек, ятаганны без үттек. Ул инде формасы белән дә һәм уйнау ысулы белән дә аерыла. Ул аяк өслегенә куеп уйнала, горизонталь халәттә. Инде 4нче кыллы музыка коралыбыз, кыллы җәяле инде, струнно-смычковый дип әйтәбез. Ул да булса кыл-кубыз. Кыл-кубызны инде без шулай ук дәрестә үттек һәм ул гомумән башка яңгырашка ия. Кыл-кубыз инде безнең скрипкаларның һәм башка уен коралларының бабасы булса, думбра, саз инде безнең балалайка, домбра һәм башка шундый уен коралларының бабасы булса, ятаган исә безнең шундый уен кораллар белән охшаш, кәңгәл килә, бабасы дип тә әйтсәк була инде. Ятаган, җитеген, ул да булса гусли, канун һәм башка шундый охшаш музыка кораллары белән алар якын, тугандаш. Шуның белән безнең кыллы музыка кораллары да бетте. Һәм ахыргы бүлем ул да булса безнең бәрмә музыка кораллары. Бәрмә дигәндә инде без күз алдына китерәбез, бәреп уйный торган. Без дәрестә үттек деф дигән музыка коралы. Әмма дә ләкин халкыбызның кулланышында, шул тугандаш халыкларда бәрмә музыка кораллары башка бүлемдәгеләре сыман, башка группалардагы сыман алар бик күп. Biz әйтеп үттек, алдагы дәрестә генә дәфне генә аерып үтсәк тә, без анда искәрттек давыл, давылпаз һәм шундый бәрмәле музыка кораллары бар икәнен. Һәм әлбәттә безнең аерым урында кубыз. Без кубызга да аерым бер дәресебезне багышладык. Кубыз шул исәптән башка уен кораллары сыман башка халыкларда да бар. Әмма дә ләкин кубыз шуның белән аермалы, ул кайсы гына җирлеккә бармый, кайсы гына халыкка мөрәҗәгать итми, һәр халыкта диярлек булган бердән-бер музыка уен коралларының берсе. Ул үзенең бер үк вакытта җиңеллеге, икенче якта үзенең шул җиңеллеге аркасында уйнау авырлыгы белән нык аерыла. Шул җиңеллектән күп вариантлар барлыкка китерү бик авыр. Шуны гына әйтеп үтәсем килә тагын. Кубыз безнең халык мәдәниятендә дә урын алган музыка уен коралы. Ул башка халыкларда шан кубыз, варган, хумус һәм башка төрле исемнәргә ия булса да, безнең милләттә ул кубыз дигән икенче төрле исеме дә бар, авыз кубыз дигән исем белән урын алган. Шушы бүлемнәрне булдырдык. Әйтеп үткәнчә, әлеге музыка уен кораллары безнең халкыбызда кайсы бер сузыкланып калган булса, кайсы берсе билгеле бер сәбәпләр аркасында, сәбәпләрен дә әйтеп үтәргә, кулланыштан чыгып кала. Сәбәпләрен аерып әйтеп үтәсем килә, әлеге уен коралларының күпчелеге, санап үткән без өйрәнгән уен коралларының күпчелеге 19-нчы гасырның башы, 18-нче гасырның азагыннан башлап 19-нчы гасыр башына инде күбесе кулланыштан чыгып кала. Моның сәбәпләре бер. Ул да булса безгә Европа мәдәнияте, Көнбатыш мәдәнияте әкренләп даирәбезгә килә башлый, яшәешебезгә дип әйтәсем килә һәм аларның мәдәнияте генә түгел, аларның яшәү стиле, яшәү рәвеше дә билгеле бер үзенең ролен үтәй һәм инде музыка уен кораллары. Ниндирәк музыка уен кораллары безгә килә соң? Без белгән күпчелеге без белгән һәм аны хәзерге дәврдә инде милли музыка уен коралы дип санаган гармон,
тальян, баян деген музыка құралдары келе. Шул сәптен қыллы музыка құралдарынан мандолина, скрипканың башқа вариантлары альт, виолончель, контрабас һәм башқа шундый музыка құралдары келе. Аларның безнең даирәгә, безнең яшәешкә килеп шундый нигезле урын алуы бер яктан яхшы булса, зур әһәмияткә ия булса, икенче яктан әлбәттә шушы төрки музыка құралларын кулланыштан чыгып калдыруга күп дәрәҗәдә югалту дисәк тә була. Югалтуга дагы алар зур өлеш кертәләр. Әлбәттә, аларның мөмкинлекләре зур. Безгә Европа мәдәнияте килгәчтен, безнең инде Европа сәнгатенә буйсыну, аларны кабатлау, аларның кануннарына буйсыну бер яктан дөрес. Шул ук, мәсәлән, безнең классик музыка зур үсешкә ия булган Европа мәдәнияте безгә кагыла. Безнең шуның нәтиҗәсендә безнең җирлектә дә инде классик музыка үсеш ала. Классик музыка дигәндә инде безнең төрле башкаручылар барлыкка килә, аерым башкаручылар булсын, оркестрлар, ансамбльләр барлыкка килә. Шуларында зур составлы, күп составлы башкаручылар дип әйтсәк тә була инде. Алар мәдәниятендә әлбәттә безнең төрки музыка кораллары бәлки урында алмаган булыр иде, чөнки алар күпчелеге безнең материаллары, уйнау ысуллары белән мөмкинлекләре әз генә чикләнгән. Европа мәдәниятен чагыштырганда инде анда безнең зур авырлыктагы классик әсәрләр барлыкка килә һәм аларны башкару өчен дә шундый зур мөмкинлекле классик музыка кораллары булдырыла. Алар бездә дә инде хәзер классик музыка кораллары, классический музыкаль инструменты дип аталып килә. Композиторлар күпчелеге безнең шушы Европа мәдәниятенә буйсынып, Европача дип әйтсәк була, классик музыка яза башлыйлар. Мәсәлән, беренче безнең композиторларыбыз Солтан Хәбәши, профессиональ композиторлар дип әйткәндә инде башлаган булса, шуның белән инде безнең бүгенге көнгә кадәр классик музыка, безнең милләтнең классик музыка сәнгате зур үсеш ала. Әмма дә ләкин зур үсеш алу бер яктан әйбәт, икенче яктан начар. Әмма шуңа да шунда искәртеп үтәсем килә, хәзерге дәврдә яшәүче композиторлар ахыргы 20-30, бәлки күбрәктәдер ел аралыгында яшәгән композиторлар безнең кире шушы төрки мәдәниятенә, төрки музыка коралларына аерым бер игътибар белән мөрәҗәгать итә башладылар. Ахыргы елларда аеруча анык сизелә. Бу инде безнең ниндидер бер өмет чаткысы, өметне уята. Шушы хәрәкәт дип әйтәсем килә. Ахыргы елларда композиторлар әлегә мөрәҗәгать итәләр әлеге музыка коралларына. Мәсәлән, хәзер без күрәбез шушы классик музыка белән борынгы музыканың бер-берсе белән уралып үсүен нәрсәдә күп кенә композиторлар классик состав өчен, мәсәлән, классик симфоник оркестр өчен әсәр язалар, әмма дә ләкин иң төп башкаручы безнең, мәсәлән, кылкубызчы булырга мөмкин. Уйлап карагыз, безнең ике даирә, ике эпоха, ике дәвр сәнгате кушылып, шундый искиткеч яңгыраш булдыралар. Мәсәлән, кылкубыз һәм симфоник оркестр өчен язылган әсәр, Курай һәм симфоник оркестр өчен язылган әсәр үзенчә бер диссонанс дип тә генә әйтмим, шундый үзенчәлекле яңгыраш булдырыла һәм ул шушы ике чор мәдәниятен чагылдыруга, ике чор мәдәниятен бергә күз аллауны күрүгә илтә. Бу бик яхшы, минемчә, бик яхшы күренеш, бик яхшы тәргеш. Киләчәктә дә шушы бәлки төрки музыка коралларын аерым дәрәҗәдә үстереп, мәсәлән, симфония оркестры белән кушып, билгеле бер шушындый ике дәвр, ике чор яңгырашын бергә булдыру алга табадаган аерым үзенең уңышларын күрсәтер, җимешләрен күрсәтер дип уйлыйм. Шушы музыка коралларының төрле уку йортларында да безнең барлыкка килүе, кире кайтарылуы дип әйтәсем килә инде. Аерым бер игътибарга лаеклы, әлбәттә, мәсәлән, безнең Казан белән чагыштырганда, Казан музыка көллиятендә икенче уен коралы буларак, факультатив буларак кына булса да Курай керә башласа, инде безнең консерваториядә шул исәптән этномузыкология бүлегендә төрле шушы музыка коралларын кулланышка кире кертү, аларга репертуар булдыру, булган репертуарны саклап, кире эшкәртеп шушы коралларына кайтару өстендә зур эшчәнлек алып барыла. Алай гына да түгел, аерым музыка коралы буларак
специальность деп әйтәсем килә инде, уен коралларына урыннар бүленеп бирелә. Шул исәптән Курай классы буенча, мәсәлән, гармун классы буенча, кылкубыз, киләчәктә Алла бирсә, ятаган, думбра класслары да ачылса, бу инде безнең шушы чор мәдәниятен кайтаруга, безнең халкыбызның мәдәниятенең бер өлешен дип әйтәсем килә инде, кайтаруга, үстерүгә зур өлеш булыр иде. Безгә үрнәк алырдай җирлекләр, милләтләр күп. Мәсәлән, шул ук башкорт дусларыбыз, тугандашларыбыз дип әйтәбез килә, казак халкы, үзбәк халкы нан өйрәнер урын күп. Аларның инде безнең уку йортлары, югары уку йортлары, урта уку йортлары специаль рәвештә шушындый үзләренең, үзләренең дип әйтәсем килә инде, милли музыка коралларын үстерүгә зур өлеш кертәләр, аерым класслар булдырылган булса, бездә әлегә чагыштырганда ул өлкә аксый. Әмма ләкин өметләребезне югалтмыйбыз һәм баглыйбыз. Хөрмәтле дуслар, укучылар дип әйтәсем килә инде. Шушы уен кораллары хакында мин сезгә әлбәттә бөтен мәгълүматны бу кыска аралык эчендә биреп бетерә алмадым, әмма ләкин иң төп мәгълүматны, аларга караган иң төп мәгълүматны бирдем. Һәм сездә әз генә булса да кызыксыну уята алды микән? Мин шуның белән бик шат. Мин үземдәген гомумән алганда классик музыкадан, ягъни классик башкаручыдан, шул баян классы буенча гына әлеге музыка коралларына килгән кеше. Килгән дип әйтү дөрес түгел, мин кичкенәдән кызыксынсам да әлеге музыка коралларында профессиональ рәвештә, шушы киллияттә укыган дәвердә үзлектән өйрәнеп, кешеләрдән сорап, төрле осталардан ясатып, төрле укытучылардан өйрәнеп, үземдә ниндидә бер база, нигез булдырдым дип әйтәсем килә. Шушы фундамент нигезендә инде мин сезгә әз булса да кызыксыну, әз булса да мәгълүмат бирә алдым икән, мин шуның белән бик шат. Әлеге мәдәниятебезне югалтмыйк. Югалган булса да, югалган әйберне эзләү безгә безнең бурычыбыз дип әйтәсем килә. Шушы мәдәниятне кире бер күтәреп, бәлки ул чорда булган дәрәҗәсенә кадәр күтәрмәсәк тә инде, билгеле бер югары дәрәҗәгә күтәреп, алай гына да түгел, күтәреп, саклап һәм үстереп, без халкыбызның бик билгеле бер дәвердә булган бай мирасын аңлый алабыз. Әлбәттә, мәдәният белән генә түгел, бөтен өлкәләп әдәбият, дин, гомумән алганда дип әйтәсем килә, әмма менә шушы төп мәдәниятне, сәнгатьне аңлау өчен музыка сәнгатенә карау да җитә дип әйтмим, әмма ләкин нигезе шунда салынган, һәм без шушы уен коралларын кире кайтару аша, үстерү аша, шушы чор сәнгатен кире кайтару, үстерү аша без үзебезнең үткәнебезгә кире кайтабыз. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән халык мәкале бар, һәм бу очракта бу бик урынлы дип саныйм. Шушы мәдәниятебезне үстерик, саклыйк, мәдәниятебезне генә түгел, гомумән музыка сәнгатен, әдәбиятебезне, телебезне, динебезне саклауга, үстерүгә һәрберебез өлешен кертсә, киләчәгебез булыр дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз.